Чыгарылышыбызны Татарстандан нәшер ителүче газета журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Сүзне журналист Миңназыйм Сәфәровка бирәбез. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Апрельнең дә санаулыгына көннәре калып бара. Язгы мәшәкатьләр май җиткәнче ук башланса да, газета журналлардагы игътибарга лаек язмаларга күз салу өчен 2-3 минут вакытыбызны кызганмыйк. Шәй пешерергә вакыт юк яки чын шәй кыйбат дигән сылтау белән пакетлы шәй эчүчеләрне Шәһри Казан газетасы кисәтергә дөресрәге куркытырга булган. Шәй тузаныннан һәм химик матдәләрдән әвәләнгән пакетлы шәй бавырны утырта икән. Монысын без булай да шамалы идек. Үзең әзерләгән хуш исле үләннәр кушып пешерелгән шәйләрне берни химиядә алыштыра алмый әлбәттә. Шуңа да үзебезгә зыян салырга ашыкмасак иде дияргә генә кала бу язманы укыгач. Газетадагы барыбызга кагыла торган тагын бер язма баланы кем тәрбияләргә тиеш, әти-әниме, әллә әби-бабаймы дигән атала. Мондый фәлсәфи һәм киң колачлы темага алынырга этәргән сәбәп Чувашиядагы җирле түрәләрнең мәктәпләргә һәм балалар бакчаларына юллаган сәер хаты. Әлеге хат нигезендә укытучылар һәм тәрбиячеләр баланы әби-бабасы яки башка туганнары карап тәрбияләп торган очракларны хакимияткә җиткерергә тиеш булып чыга. Чара күрү өчен. Дөрес, ул карарны соңрак гамәлдән чыгарганнар чыгаруын, әмма кем әйтмешли күңелдә юшкын гына калмыйча, бу факт зур сөйләшүгә дә сәбәпче булган. Борынгыдан ук килә торган сүзне кабатлап, кем тапкан шул баксын дибез. Әби-бабай хәл кадәренчә үз тәрбиясен үстәсен. Менә шул гына. Бүген авыл җирендә койма буендагы кышытканны чабудан алып, тавык чыбыш хәтта этләрне урамда йөртергә кадәр күбез белеп тә бетермәгән кагыйдәләр бар. Аларны үтәмәгән өчен штрафлар да каралган. Яшәешебезне киләүче тормыш кануннары нидән гыйбарәт? Авыл җирендә бармак селкеп ярамый дип кисәтергә кемнең хакы бар? Ватан Татарстан газетасы хәбәрчесе көн кадагындагы кагыйдә штрафларны барлаган. Мондый кагыйдәләрне алдан белеп торуың хәерлерәк. Хөкүмәт түрәләре бездә кешедән кайырып алырга дигәндә бердә ирнеп тормыйлар. Соңгарада никах килешүе төзеп гаилә құручылар турында ешрак ишетергә туры килә. Чит илләрдә моны күптәннән гадәти хәл диләр. Бездә исә әле дәшикләнеп, гайри табигый ишрак итеп карыйлар. Янәсе ничек инде гаилә короны мал-мөлкәт, акча бүлештән башлап булсын. Никах килешүе нигезендә нәрсәләр ята? Ватан Татарстан хәбәрчесе шуларны ачыклаган. Нишләмәк кирәк? Бөтен нәрсәне дә акчага кырып бетергәч, никах килешүе төзеп, мал бүлешүе нормаль хәлгә әверелә шул инде. Әлеге мәсьәләгә икенче яктан да килеп карарга була. Әйтик, Сөембекәр журналының апрель санында танылган дин әһле Рамил хәзрәт үзенең тормыш кагыйдәләре белән бүлешкәндә мәхәббәт ул адам баласы өчен сынау дип белдергән. Дөньяга акча күзлегеннән генә караучылар яшәсендә, шөкер, Рамил хәзрәт кебек төпкәрәк төшеп фикер итүчеләр дә җитәрлек. Без дә шундыйлардан булсак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.